Яшәр өчен бетмәс көч аңа. Олысына һәм дә кешегә. Мәхәббәтле, ямьле, мәрхәмәтле, туган ягы кирәк кешегә. Безнең Олы Миша авылы башка авыллар белән чагыштырганда шактый соң барлыкка килгән. Аның үз үсеш тарихы, үз даирәсе, үз мөхите, үзенең данлыклы кешеләре бар. Өлкән әби-бабаларыбыз хәтерендә булган истәлекләрне бер кат барлап чыкканнан соң, хәзерге Теләче районы Олы Миша авылы тарихы турында азмы-күпме булса да мәгълүмат тупладык. Чыганакларга таянсам, безнең Олы Миша авылы 16-нчы гасыр ахыры, 17-нче гасыр башларына барып тоташа. Иван IV Казанны яулап алган чорда әлеге җирлекләргә берничә рус крестьян гаиләсе килеп урнаша. Еллар дәвамында алар әкренләп үлеп бетәләр. Моңа ачык мисал булып авыл читендә урнашкан рус зираты тора. Авылның икенче ягында 3000-нән артык кабере булган татар зираты да бар. Соңрак әлеге җирлеккә Саба районы Өчнарат авылыннан Миккеннар нәселе килеп урнаша. Миккеннәрнең Пугачта булуы да билгеле. Бүгенге көндә аларның нәсел дәвамчылары булып Хәмидуллин, Илдус абыйлар тора. Ул 30 елдан артык гомерен умарталыкка багышлый. Нурсия апа белән 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Авылның урманга якын урнашуы яшәү өчен барлык оңай шартларда тудыра. Авыл халкының төп кәсебе терлекчелек һәм игенчелек була. Олы Миша авылы үзенең оста тимерчеләре, чабата үрүчеләре белән тирә-як авылларда гына түгел, күрше районнарда да дан казана. Мисал өчен Яруллин Тимербай бабайны гына алыйк. Ул үзе бүген исән булмаса да, ул үргән чабаталарны киеп үскән әби-бабаларыбыз аны сагынып искә алалар. Авыл тарихында 2 мәчет булуы да билгеле. Аның беренчесе 20-нчы еллар башында Зелә, икенче мәчеткә исә нигез 1995 елда салына. 30-нчы елның 1 сентябрында Утар авылыннан Дәүләт Шенә Сабира апа балаларга Олы Миша авылында башлангыч белем бирә башлый. Шул рәвешле мәктәпкә дә нигез салына. 70-нчы елларда Ленин колхозы Югары Саурыш авылыннан Олы Миша авылына күченеп килә. Шул чорларда авылда балалар бакчасы, китапханә, складлар төзелә. Сөтчелек фермасы төзекләндерелә. Авылыбызда Мустафа, Баварка, Зәйнулла, Тырлау сулыклары бар. Шулай ук Җамали, Нургали, Закирҗан чишмәләре авылыбызның зур бер бизәге булып тора. Бүген ыгы-зыгылы заманда яшибез. Кай чакта уй-фикерләрне дә кылычлый алмаган яңалыклар заманы. Шулай булса да, үткәнебезне онытырга безнең хакыбыз юк. Шуңа мисал булып, өлкән буыныбыз милли бәйрәмнәребезне, йолаларыбызны бүген дә саклап килә. Шунсы сөендерә.